Алар өчесе дә бер районнан, бер авылдан, бер урамнан иделәр. Өч дус, өч йөрәк, өч язмыш, өч сагыш. Зөфәр, Илһам һәм Мансур. Кичкенә чакларыннан ук бергә булып, бергә урамнарда йөрүләр, су куйынулар, кичке уеннар, барысы да аларның йөрәкләрен берләштерде. Үскән вакытларында алар арасында низах, килешмәүчәнлек, бераз төрткәләшеп алулар булса да, башка урам малайлары каршында бер-берсен кимсетергә, кыерсытырга, мыскылларга һич тә юл куймадылар. Зур бер йөрәк, җитез вә көчле тән кебек булдылар. Хәтта өлкән яшьтәге егетләр дә аларның дуслыгына кызыгалар иде. Алар мәктәп бусагасын да бергә атлап, бер сыйныфка укырга керделәр. Хәтта беренче сыйныфта бер-берсенә якын торган парталарга утырып, мәктәпне бетергәнче бер-берләреннән аерыла алмадылар. Башлангыч сыйныф еллары уен-көлке, шау-гөр килү, шаярулар белән сизелми дә үтеп китте. Югарырак сыйныфларга күтәрелгән саен, алар акырынлап тормыш сынаулары белән сынала башладылар. Мәктәп елларындагы мәхәббәт җилләре өчесенең дә йөрәк кылларын тибрәндереп алды. Клубка чыгарга ярамаса да, барыбер чыгып, директор мәктәп линейкасы каршында ачуланган вакытта да бер-берсе өчен янып киеп торалар иде. Ләкин яшьләре улгайган саен дөньяга карашлары да бер-берсенекеннән аерыла башлады. Зөфәрнең теләге мәктәпне яхшы гына тәмамлап, берәр югары уку йортына кереп, зур дәрәҗәләргә ирешү иде. Илһамның күңелен исә яшәүнең асылын, максатын, мәгънәсен ничек табарга, без каян килдек һәм кая барабыз, кайда бәхет, кайда шатлык, нигә, ни өчен, кайда, кайчан кебек сораулар борчый иде. Ә Мансур бу дөньяның кызыгын, шатлыгын, рәхәтен вә җиңеллеген генә эзләргә тырышты. Ләкин аларны барыбер нәрсәдер берләштерде. Егетләр бер-берсеннән һич аерыла алмадылар. Улгайган саен кешеләрнең ничек яшәүләрен, ягъни ялган көнчелек, эчкечелек, хыянәт, бер-берләрен батыру, мыскыллау, урлауларны күреп, Зөфәр шулай кирәктер инде, дөньясы шуңа көйләнгән дип уйласа, Илһамның андый нәрсәләргә йөрәге яна иде. Һәм ул кешеләрнең бу рәвештә яшәүләре белән һич тә ризалаша алмады. Ничек кенә булса да, башкача яшәргә кирәк, булай булырга тиеш түгел, дип уйлана торган булды. Ә Мансур бик алай артык тирән уйларга төшмичә, җиңел генә үз иреге белән яшәвен дәвам итте. Шулай итеп, әкрен генә мәктәп еллары да тәмамланыр чак килеп җитте. Инде хәзер алар олыларча фикер йөртәләр иде. Илһам яшәүнең асылын, тормышның максатын эзли торгач, мәчет бусагасына аяк басты. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.
һәм бу гамәле белән ул бүтән авыл халкын диярлек гаҗәпкә калдырды. Ничек инде шундый шук, шаян, үзенә күрә бераз гына усал да булган яшь егет дингә кереп китсен дип, хәтта укытучылар белән өлкән яшьтәгеләр дә бик нык аптырадылар. Авыл хатыннары сүз куертышып, Илһамның 7 әбисен, 7 бабасын да тикшереп чыктылар. حي على الصلاة حي على الصلاة Зөфәр белән Мансурга да якын дусларының дингә бирелеп китүе сәер һәм мәзәк булып тоелды. Алар бу озакка сузылмаячак, барыбер клубка киләчәк ул, дип уйладылар. Ләкин Илһам сайлаган юлыннан баш тарту турында уйлап та карамады. Киресенчә, бүтән җаны һәм тәне белән ул динне үзләштерүгә бирелде. Авыл яшьләре арасыннан бер үзе генә булса да, аның артында яхшы ва ныклы бер таяныч бар кебек тоела иде. Мәктәптә укытучыларның дәрес барышында ничек тә булса төрттерергә теләүләре дә, авылдагы яшьләрнең нәрсә, бәдрәфкә кымган күтәреп йөри башладыңмыни? Мулла бабай, сакалың кая? Дип көлүләре дә Илһамга көч ва дәрт кенә бирә иде. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Тормышта үзен күптән борчып йөргән сорауларга җавапны яшь егет чыннан да ислам динендә тапты. Дөньяда яшәүнең максаты һәм асылы бары тик диндә генә икәнлеген аңлый башлады. Күпчелек кешеләр гомерләренең ахыр көннәренә кадәр күңел тынычлыгын эзләп яшәсәләр, Илһам аны яшьтән үк мәчеттә тапканына сөенеп бетә алмады. سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. Мәчеткә йөри башлагач, егетнең тормышы да төптән үзгәрде. Тәмәке тарту, исерткеч эчемлекләр эчү, ялганлау, хыянат итү кебек яман эшләрдән ул тиз арада баш тартты. Киресенчә, аның күңелендә мәрхәмәтлелек, тыйнаклык, тугрылык, бер-береңә, ата-анаңа хөрмәт кебек күркәм сыйфатлар урын алды. وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Үзең теләгәнчә, динсез яшәүгә караганда, Аллаһ Тәгалә кушканнар буенча яшәү хәерлерәк, яхшырак ва ләззәтлерәк икәнен аңлагач, ислам динен ул башкаларга да өйрәтергә теләде. Аның үзенә бирелгән Аллаһның иң зур нигъмәте, бүләге турында беренче булып иң якын дуслары Зөфәр белән Мансурга аңлатасы килде. Сайлаган юлының озын ва катлаулы булачагын аңласа да, Илһам дусларын бәхетле итеп күрергә теләде. Чөнки бары исламда гына, бары Аллаһ Тәгаләгә буйсынып кына асыл тормышны, бәхет һәм шатлыкны табып булачагын ул яхшы аңлый иде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Мәктәпне яхшы гына тәмамлап, чыгарылыш кичәсендә сыйныфташ дуслары үзләренчә бәйрәм итәргә теләсәләр дә, Илһам аларның бәйрәм итүләрен, ни рәвешле күңел ачуларын белгәч, бик нык гаҗәпләнде. Шишәсез генә күңел күтәрергә, ансыз да рәхәтләнеп бәйрәм итәргә була бит,
дигән уйлар аның башыннан чыкмады. Тик шуңа да карамастан, бер-берсенә якын булган өч йөрәк мәктәпне тәмамлаганда да айрылгысыз дуслар булып калдылар. Читтән караганда биек вә горур бер бинаны хәтерләттеләр. Иптәшләренең яшәү рәвешен Зөфәр дә бик үк ошатып бетерми иде. Шулай да ул бер вакытта да аларга каршы дәшмәде. Аның башында беренчедән нинди дә булса югары уку йортына керү хыялы кайнаса, икенчедән Фәридә турындагы уйлар аңа һич тынгы бирмәде. Фәридә авылда иң матур кызларның берсе иде. Зөфәрнең аңа карата булган мәхәббәте көннән-көн артса да, дусларыннан ул айрылырга теләмәде. Илһамны якынрак күргәнгәме, Фәридә турында Зөфәр күбрәк аңа сөйләп, иптәшенең уй-фикерләре белән кызыксынды. Илһам үз чиратында Зөфәр өчен бик шатланды һәм аның бары тик бәхетле булуын гына теләде. Зөфәр, син Фәридә белән кавышырга уйласаң, аның матурлыгына гына карама. Чөнки өйләнгәч, аңа барыбер күнегәчәксең. Иң беренче, син аның Аллаһ Тәгаләгә ышану-ышанмавына игътибар ит. Әгәр дә кызның күңелендә Аллаһ Тәгаләгә ышану, аңардан курку булмаса, эшләр харап. Тормышың упкынга төшәчәк. Аллаһтан курку һәм аңа ышану булганда гына син чын бәхетне табарсың, дип матур киңәшләр бирде. ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد. Зөфәрнең нигә хәзер яулык бәйләп өйдә генә утырсынмыни инде дигән соравына да бу минем сүзләрем түгел. Безгә ислам динен өйрәтеп, бәхет вә шатлык юлын күрсәтеп калдыручы Мөхәммәд пәйгамбәребезнең сүзләре. Ул өйләнгәндә 4 нәрсәгә карыйлар: кызның байлыгы, дәрәҗәсе, матурлыгы һәм дине. Сез шуларның соңгысын сайлагыз дигән. Шулай классташ. Чыннан да бик гыйбрәтле сүзләр. Уйлап карасаң, саналганнарның беренче өчесе бер көнлек дисәк, соңгысы гомерлек бит. Әдиннең кайчан начарлыкка, юнсезлеккә алып барганы бар, дип хикмәтле генә җавап кайтарды. Зөфәр исә, Аллаһ Тәгалә безгә яхшылык кына теләгәч, нигә соң ул минем дугама җавап бирми? Хәзер инде кайчаннан бирле мин аңардан хаҗәтләремне сорыйм, ә җавап юк, дип сүзне башка якка бурып җибәрде. Ләкин Илһамның моңа һич тә исе китмәде. Син, дустым, ашыкма. Иң элек ашаган ризыгыңа кара. Халалмы ул, юкмы? Бисмиллаһ әйтеп шалынганмы? Әллә базардан дуңгыз белән сыер ите бергә шалынган тәпәннән сатып алынганмы? Яки әллә кайдан кайткан акарашкамы? Дип сорады ул. Минем Аллаһтан соравым белән туклануым арасында нинди бәйләнеш барсың? Дип аптырады Зөфәр. Илһам аңа тагын Мөхәммәд пәйгамбәрнең сүзләрен китерде. Бер адам баласы Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорый һәм "Я Аллаһым, я Аллаһ" дип әйтә. Ләкин аның ашаган ризыгы харам, эчкән ичемлеге харам һәм хәтта кигән киеме дә харам. Ничек инде Аллаһ аның дугасына җавап бирсен? Диде. Илһамның бу сүзләреннән соң Зөфәр нәрсә әйтергә дә белмәде. Һәм Илһам, аптыратма инде. Яшисе алда бит. Өлгөрербез әле, дип кенә җавап бирде. Илһам исә, классташ, тормыш кыска ул, өлгөреп калырга кирәк. Яш вакыттан өйрәнсәк җиңелрәк була түгелме соң? Ятып калганчы атып калдылар бит. Әле кайчан гына беренче сыйныфка укырга кергән идек. Инде мәктәп еллары үтеп тә китте. Тормыш та шулай.
сизелми дә узып китәчәк, дип иптәшенә үгет нәсихәтләр сөйләвен дәвам итте. وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Зөфәр аның сөйләгәннәрен аңласа да, ислам динен тормышта кулланырга кирәк дип таныса да, мәчет юлына аяк басарга гына әлегә теләмәде. Әллә халыктан читенсенде, әллә Фәридә ничек карар икән дип икеләнде. Ничек кенә булмасын, илһамга ул уңай җавап кайтармады. ادنو مني لا تدعني يا أخي يا شقيق الروح مني يا أخي. Аллаһ Тәгаләнең хак дине ислам турында илһам Мансурга да аңлатырга тырышты. Чөнки ул якын дустының яшәү рәвеше бүгенгечә дәвам итсә, киләчәктә аның тирән упкынга төшәчәген яхшы аңлый иде. Тормышта сайлаган юлыннан Мансур үзе дә канәгать булмады. Шулай да ул артык уйланырга тырышмады. Яшьлеген уен көлке, дискотекаларда үткәрергә теләп, мәчет вә дин турында уйларга ашыкмады. Илһам аны туры юлга басарга өндәгәндә дә, ул аңа: "Илһам, син минем башымны катырма инде. Беләсең бит, минем матур киенергә яратканымны, мәчеткә барып намаз укый башласам, шалбарымның тез башлары чыгып, бөгәрләнеп бетәчәк. Анда барып ыштан туздырырга иртә әле миңа", дип кенә җавап бирде. Дөресен генә әйткәндә Мансур, мәчеткә йөри башласам, шәһәр малайлары каршында дәрәҗәм төшәчәк дип уйлады. Һәм сөйгәне Миләүшәнең аны башкага алыштыруыннан курыкты. Ләкин хакыйкатьтә мәчеттә мулла да түгел, нәкъ менә шул кыз гына Мансурның башына җитте. يا ضياء قلبي ودربي يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي. Күп кенә кызлар белән шаярышып йөрсә дә, Мансур Миләүшәне үзелеп ярата иде. Кызгына әти-әнисе байрак булгангамы, Мансурга бик үк игътибар бирмәде. Бер вакыт кич белән Мансур мотоциклына утырып, Миләүшәләр өенә таба китте. Тиздән ул янә сөйгәне белән күрешәчәк. Аның матурлыгына карап янә сокланачак. Шундый уйлар белән яшь егет ашкына барды. Тик кыз яшәгән өйнең капка төбенә килеп туктагач кына, күңелдә булган барлык матур уйлар бер мизгелдә юкка чыкты. Сөйгән кызын башка бер егетнең кочагында күргәч, Мансур тораташ булып катып калды. Кинәт кенә тирән бер упкынга чумгандай, йөрәгенә очлы бер ук килеп кадалгандай булды. Күзләр күргәнгә калып ышанырга теләмәде. Нәрсә бу? Төшемме? Әллә өнемме? Диде ул үз-үзенә. Шул ук вакытта җаны һәм тәне белән бу хәлнең куркыныч бер төшкенә булуын теләде. Тик күзләрне ачып, йокыдан уяну гына мөмкин түгел иде. Мансур урыныннан селкенә дә алмыйча бераз басып торганнан соң, үзен кулга алып, Миләүшә янына килде. Һәм аны бераз читкәрәк алып китте дә: "Асыл кышым, нәрсә бу? Мин бер ни дә аңламыйм. Аңлатып бирче миңа барысын да", дип ялварды. Миләүшә исә: "Мин сиңа бер нинди дә өметләр бирмәдем. Мин синең ярың түгел", дип коры гына җавап кайтарды да, тиз генә борылып, теге егете янына йөгерде. Чөнки ул машинасы булган бай егетне һич тә югалтырга теләмәде. Мансурның күзләреннән инҗе яшь бөртекләре бәреп чыкты. Тамагына зур бер төйер килеп тыгылгандай булды. Гәрлегеннән егет Миләүшәгә бер ни дә әйтмәде. Бу мизгелдә ул биек яр башыннан 100 түбән сикерергә дә әзер иде. Мансур башын иеп,
мотоциклы янына килде. Тәне һәм җанында булган ярсу белән аны кабызып, өстенә менеп атланды да, яшь вакытта гына була торган ачу белән авылның бер башыннан икенче башына арлы-бирле чаба башлады. Һәм бу төн Мансур өчен соңгы төн иде. Мотоциклы белән бер урамнан икенче урамга җил кебек очкан вакытта пешәннән кайтып баручы ат арбасына бәрелмим дип, ул рульне кинәт кенә якка бора һәм кытырына чапкан мотоциклны юл читендә торган таш багана туктата. Мансурның фаҗигага юлыгу хәбәре тиз арада бөтен авылга таралды. Якын дусларының бик каты бәрелүе турында Зөфәр белән Илһамга да килеп әйттеләр. Ул төнне егетләр икесе ике җирдә. Зөфәр клубта, күңел ачуда, Илһам мәчеттә төнге намазда иделәр. Егетләрнең икесе дә иптәшләре янына җил кебек килеп җиттеләр. Фаҗига урынына табиб машинасы да килгән иде. Зөфәр белән Илһам ашкына җыелышып торган кешеләрне төрткәләп уртага омтылдылар. Алар Мансурны әкрен генә носилкага яткырдылар да күтәреп машинага салдылар. Табиблар үзебез белән авыру янына бер генә кешене алабыз дисәләр дә, Зөфәр белән Илһам сабый чактан ук бер генә тапкыр да авыр вакытларда ташламаган дусларын бүген дә ялгызын гына калдырмадылар. Нык булган эш нигез өстендә ничә еллардан бирле какшамыйча басып торган бина бер якка авышырга әле ашыкмады. Мансур бик авыр хәлдә иде. Башы белән ул бик каты бәрелгән. Көч-хәл белән генә аңына килгәч, күзләрен ачып, ул як-ягына каранды. Янында үзенең иң якын дусларын күргәч, күңеле тулып, нәрсәдер әйтергә теләде. Ләкин авызны ачып, бер генә сүз әйтү дә бик авыр иде. Мансурның күзләреннән мөлдерәп яшьләр бәреп чыкты. Башта ул уң ягында утыручы Зөфәргә карады. Аннан башын икенче якка борып, Илһамга күз салды. Яңадан кабат Зөфәргә таба башын борды да, бөтен көчен җыеп, Зөфәр, бу дөньяның һич кызыгы юк. Әниләргә әйт, ачуланмасыннар мине, диде. Зөфәр Мансурның кулыннан кысып тотты. Күңелләре тулып, "Тукта, нәрсә сөйлисең син? Ашыкма әле", диде. Шуннан Мансур әкрен генә Илһамга таба башын борды. Илһамның күзләрендә яшьләр иде. Ул хәлнең кая таба барганын аңлап, Мансур, "Ла илаха илляллах" дип әйт, диде. Ләкин инде Мансурның күзләрендә кайнар яшьләр, тамагына төер килеп тыгылган иде.
ул бүтән булган көчен туплап, әкрен генә "Гомрем тәмам, ачуланма мине, дустым", дип соңгы сулышын бирде. Зөфәр кайнар яшьләргә чумып, Мансурны күкрәгенә кысып алды. Аның "Мансур! Мансур! Мансур! Тукта!" дип кычкырган тавышы йөрәкләрне кисеп кирде. Егетләрнең икесенең дә күзләрендә яшьләр иде. Зөфәр үзенең иң якын дустын югалтканга еласа, Илһам аның өчен генә түгел, ә иң элек Мансурның бу дөньядан "Ла илаһа илляллаһ, Аллаһтан башка бер илаһ та юк" дигән бүйек сүзләрне әйтә алмыйча китүенә күрә елады. Иптәше өчен аның йөрәге бик нык үзгәләнде. Икенче көнне Мансурлар капка төбенә күп кенә кеше җыелган иде. Юк, егетне өйләндерү өчен түгел, ә соңгы юлга озатырга дип җыелганнар алар. Халык арасында Миләүшә генә күренмәде. Озак та үтмәде, мәчеткә йөрүче картлар һәм авыл яшьләре Мансур яткан ятакны җилкәләренә куеп, зиратка таба алып киттеләр. Зират капка төбенә килеп җиткәч, җеназа намазы укырга дип тезелештеләр. Илһам белән Зөфәр дә беренче сафка килеп бастылар. Үз гомерендә бер генә тапкыр булса да, мәчеткә аякта басып карамаган Мансур бүген намаз укучы мәчет әһелләренең иң алдында тора иде. يا ضياء قلبي ودربي يا أخي يا أخي يا أخي Илһам кәфенгә төрелгән дустына карады да: "Эй Мансур, бүген син шалбарларыңның тез башлары чыгуын теләр идеңме? Әллә шушы ятагыңда ятуны яхшырак күрер идеңме?" дип сорау бирде. Ләкин Мансур бер ни дә эндәшмәде. Ул бары тик үз урынында ята бирде. Имам беренче тәкбирне әйтеп, җеназа намазын башлагач, Зөфәр нәрсә укырга кирәклеген белмәсә дә, Мансур өчен күңел түрләреннән чыккан дугаларын кылды. Аның үз гомерендә бер генә мәртәбә дә Аллаһка бу рәвешле мөрәҗәгать иткәне юк иде. Ләкин бүген ул үзенең иң якын дусты өчен ихлас дугаларын кылды. Күзләреннән мөлдерәп чыккан кайнар күз яшьләре җиргә түгел, Зөфәрнең калбенә тамып, аны җибетте. وأسكننا به الظلل وادفع به عنا النقم وأسبغ علينا به النعم وجعلنا به عند الجزاء من الفائزين. Мансурны җирләп кайткач, егетләр үзләрен кая куярга да белмәделәр. Илһам үзенең җанын мәчеттә намаз укып тынычландырды. Бүген аның бүтән тирә-якны яңгыратып әйткән моңлы азан тавышы авылдагы картлар өчен генә түгел, бүтән яшьләргә дә ниндидер серле бер чакыру булып тоелды. Күңелләрне уеп кергән моңлы азан тавышын Зөфәр дә ишетте. Аның йөрәге дулкынланды. Үзен кая куярга да белмәде.
кая барып бәрелергә, кая сугылырга, нишләргә? Бу сорауларга ул җавапны таба алмады. Икенче көнне Илһам белән Зөфәр бергә очрашып, зиратка Мансурның кабере янына барырга дип юлга чыктылар. Алар үзләренең дусларын югалтканга әле һаман да ышанып бетә алмадылар. Авыл урамы буйлап тыныч кына атлаганда, Зөфәр кызыксынып Илһамга сорау бирде. Илһам, син ни өчен кичә Мансурның ниндидер сүзләр әйтүен теләдең? Ул ниндидер сүзләр түгел, аларны әйткән кеше мөселман була. Һәм әгәр дә берәү шул сүзләрне әйткән хәлдә вафат булса, ул җәннәткә керәчәк, диде пәйгамбәрбез, дип җавап бирде аңа Илһам. Зөфәр, нигә? Мин булай да мөселман бит инде, дип гаҗәпсенде. Мин ашадым дип кенә, ашамыйча яшәп булмаган кебек, мин мөселман дип кенә, мөселман булып булмый шул, дустым. Аның өчен Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелырга тырышырга кирәк. Дигән җавапны ишеткәч, Зөфәр тагын да кызыксынып сораулар бирүен дәвам итте. Ә Мансурга хәзер нәрсә буласың? Адәм баласын җир куенына җирләп куйгач, ул иң соңгы булып китеп баручы кешеләрнең аяк тавышларын ишетер. Шуннан соң аның янына ике фәрештә, Мөнкир белән Нәкир, килеп сорау ала башларлар. Раббың кем? Пәйгамбәрең кем? Динең нинди? Әгәр дә Адәм баласы бу дөньяда Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелган булса, ул җавап итеп, Раббым бер Аллаһ, динем Ислам, пәйгамбәрем Мөхәммәд, дип җавап бирәчәк. Һәм аңа яткан кабере бик киң һәм бик рәхәт булып тоелыр. Һәр вакыт җәннәт бакчаларының хуш исләре килеп торыр. Ул дуга кылып, Аллаһтан хисап көненең тизрәк башлануын сорар. Чөнки аңа җәннәткә керәчәклеге хакында хәбәр җиткерәчәкләр. Ләкин Адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә карышып, аның кушканнарын үтәмичә яшәгән булса, фәрештәләр биргән бу сорауларга җавап бирә алмас. Бу дөньяда нәрсә әйтергә кирәклеген белгән булса да, кабергә кергәч, Аллаһ Тәгалә аңа бу җавапларны оныттырыр. Шуннан соң аның кабере бик нык кысылыр, кысырынкыланыр, хәтта ике як кабыргалары бер-берсе белән аралашкан, бер-берсенә баткан кебек тоелыр. Газап бик авыр булыр. Аны тукмаклар белән тукмарлар. Әгәр шул тукмаклар белән бу дөньядагы биек вә горур тауларга суксаң, алар җимерелеп тузанга әйләнерләр иде. Ул Адәм баласы хисап көнен ераклаштырсаң иде, дип Аллаһка дуга кылыр. Чөнки аңа җәһәннәмгә керәчәклеге турында хәбәр ителер. Аның каберенә хәтта җәһәннәмдәге сасы ис һәм кидергеч кызу белән бөркү килеп торыр, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, дип җавап кайтарды Илһам. Шулай сөйләшә барып, егетләр зиратка килеп җиткәннәрен сизми дә калдылар. Зират эченә кереп, Мансурның каберенә таба якынлашкач, алар каберлек янында кемнеңдер утыруын күрделәр.
Bu күз яшьләренә чумып, елап утыручы Миләүшә иде. Зөфәр белән Илһамның үзенә таба килүләрен күргәч, кыз торып басты да аларга таба борылды. Ләкин егетләрнең ачулы карашлары нәрсә әйтергә теләгәннәре хакында сөйли иде. Миләүшә гәрлегеннән башын аска иде дә зираттан чыгып йөгерде. Әлеге күңелсез хәлләрдән соң сизелмичә берничә айда үтеп китте. Авыл яшьләре Мансурның юклыгына күнексәләр дә, Зөфәр белән Илһамның күңелләрендә ул әле һаман да исән кебек сакланды. Менә шомырт кара чәчләрен җилфердәтеп, үзенең шаярулары белән килеп чыгар да егетләрнең күңелен күтәрер төсле тоела иде. Илһам мәчеткә йөрүен дәвам итеп, аның һәр көн сайын үзәкләрне үзәрлек итеп әйткән азан тавышы күпләрне таң калдыра иде. Авыл кызлары Илһамның моңына, матур җырлавына соклансалар, Наҗия кичкенәдән үк аңа гашыйк булып йөрде. Илһамның йөрәгендә дә Наҗия күпмедер урын алып торды. Ләкин егет йөрәгенең иң түрендә Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт булды. Наҗиягә Илһамның башка егетләр шикелле ишеп, тәмәке тартып, бузык юлда йөрмәве ошаса да, Илһам белән бергә булсам, миңа яулык белән озын күлмәк кияргә туры киләчәк бит, дип курыкты ул. Ә Илһам өчен хатыннарның исерек ир белән торуларына караганда, яулык бәйләп Аллаһ Тәгаләгә буйсынып яшәүләре күпкә яхшырак күренә иде. Бер көнне Илһам бүтән кыюлыгын җыеп Наҗиягә тәкъдим ясады. Наҗия бер яктан шатланса, икенче яктан тирән уйларга чумды. Илһам белән бергә булсам, клубка, дискотекага йөри алмаячакмын. Иптәш кызлар нәрсә әйтерләр, туганнар ничек карарлар? Мин бит әле яшь, әллә яшьлегемнең кадерен белеп калыйм микән? Кияүгә чыккач, өйдә ирең белән бергә булырга туры киләчәк бит, дигән уйлар борчыды яшь кызны. Илһам исә бик артык борчылмый иде. Чөнки ул үзенең һәр эшендә Аллаһ Тәгаләгә таянды. Аллаһ Раббым бер вакытта да хәерле дуга кылучының дугасын кире какмый. Ул аларга бары хәерлелек кенә тели, дип үзенең тормышын Аллаһка тапшырды. Ләкин ни кызганыч, тәкъдирләнгән гомерләрендә бергә булырга дип язылмагандыр. Тормыш дип аталган озын юлга Илһам белән Наҗия бергә аяк баса алмадылар. Ике яшь йөрәкнең арасында гомерлеккә тирән бер упкын пәйда булды. Наҗия
егетнең тәкъдименнән соң тирән уйларга чумып йөргән көннәрнең берсендә илһамнарның капка төбенә табиб машинасы килеп туктады. Ләкин озак тормады. Тиз генә илһамны күтәреп алып чыктылар да район хастаханәсенә алып киттеләр. Авыл халкы бу хәлне сизми дә калды. Шулай да Зөфәрнең күңеле бу көнне нигәдер тыныч түгел иде. Иптәшенең һәр көн үзәкне үздерерлек итеп әйткән азан тавышын бүген ул никтер ишетмәде. Һәм бераз куркуга калды. Нәрсәдер буласын сизгәндәй, йөрәге өзгәләнә башлады. Мондый халәттә ул озак түзеп йөри алмады һәм дустының хәлен белешергә дип аның өенә китте. Юлда аңа илһамны хастаханәгә алып китүләре турында хәбәр иттеләр. Зөфәр өендәге бөтен эшләрен калдырып дусты янына ашыкты. Хастаханәгә барып җиткәндә илһамның әти-әнисе операция ясау бүлмәсенең ишек төбендә утыралар иде. فأعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي أبثك كل أشواقي وأرشف عطر İlhamның әнисенең күз яшьләренә чумып утыруын күргәч, Зөфәрнең йөрәгенә шом кирде. Аның нәрсә булды? Илһам кая? Дигән соравына да дустының әтисе генә илһам бик авыр хәлдә. Сукыр эчәгесе шартлаган дип әйтәләр. Нәрсә буласын үзебез дә белмибез әле, дип җавап бирде. Зөфәрнең тамагына кинәт кенә зур бер төйөр килеп тыгылды. Озак та үтмәде, хастаханәгә Наҗия дә килеп җитте. Аның башкаларны сокландырырлык итеп бәйләгән ак яулыгын ни өчен бәйләгәнен беркем дә аңламады. Чөнки барысы да илһам өчен борчылалар иде. فأعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي أبثك كل أشواقي وأرشف. Операция бүлмәсеннән әкрен генә баш табиб чыкты да илһамның әтисен бераз читкәрәк алып китеп, улыгыз бик авыр хәлдә. Сукыр эчәгесе шартлап берничә көн йөргән. Үлем куркынышы да бар. Ләкин кешебездән килгән кадәр ярдәм итәргә тырышырбыз, диде. Бу сүзләрне ишеткән ата урынында тораташ булып катып калды. Бер мизгелдә 4-5 елга картайгандай булды. Табиб аны: "Сез, абзый, артык курыкмагыз. Мондый хәлләрнең булганы бар. Борчылмагыз. Аллаһ бирсә, уңышлы гына үтәр", дип тынычландырырга тырышты. Ләкин ул хәлнең инде соң икәнлеген белә иде. Реанимациядә 1-2 көн ятканнан соң илһамны гомум бүлмәгә күчерделәр. Наркоздан айнып сөйләшә башлагач, аның теле һәр вакыт Аллаһ Тәгаләне зикр итүдә булды. Икенче көнне ул нәрсәдер сизенгән кебек, үзе өчен иң якын булган кешеләрне янына чакыртты. Палатага әтисе, әнисе, Наҗия һәм иң якын дусты Зөфәр кирделәр. Аларны күргәч, илһам нурлы йөзе белән елмаеп, әкрен генә: "Әнием, әтием, сез миннән риза",
бәхил булсагыз иде. Юкса Раббым Аллах каршында җавап бирүе бик авыр булачак. Мин сезне берәр вакыт кыерсыткан булсам, Аллах хакы өчен сорыйм. Мине гафу итә күрегез, диде. Һәм кулына әнисенең кулларын алды. يا أمي أقبل رأسك الزاكي أبثك كل أشواقي وأرشف عطر Шуннан әкрен генә Наҗиягә борылып, яулыгың үзеңә бик тә килешә. Әлхәмдүлилләһ. Минем өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен булса иде. Безнең бергә булуыбызга күрәмсең язмыш түгелдер. Минем белән булмасаң да бәхетле генә бул, дип елмаеп караса да, күзләрендә мөлдерәмә кайнар яшь бөртекләре иде. Biraz гына тынып торганнан соң, Илһам башын Зөфәргә таба борып, "Менә шулай, кардәш. Тормыш кыска ул. Шулай да аның асылын белеп калырга кирәк. Бу дөньяда диннән башка яшәүнең нинди максаты барсын? Бәхет бары Аллаһтан гына. Миннән риза, бәхил булыгыз. Аллаһ Тәгалә теләсә, җәннәттә очрашырбыз", дип елмайды да, "Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ" дигән сүзләрне кат-кат кабатлады. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله Аның күңеле бу вакытта айруша тыныч иде. Пәйгамбәребезнең "Иш авыртып үлүче җәннәттә" дигән сүзләре аңа дәрт бирделәр. حي على الفلاح حي على الفلاح Кинәт Илһам еш-еш сулый башлады. Куркудан ата-анасы табиблар янына йөгерделәр. Алар килгәнче Илһам җан биргән иде инде. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون Наҗия силкенә дә алмыйча Илһамның күзләренә карап торды. Зөфәр исә Илһамны күкрәгенә кушып үкси елады. Ул хәзерге мизгелдә үзенең ярты гомерен дә Илһамга бирергә әзер иде. Чөнки үзенең ярты гомере булган дусларын югалтканлыгын аңлады. Икенче көнне иртә белән Илһамны соңгы юлга озатырга дип, бүтән авыл яшьләре җыелган иде.
Хәтта авыл гына түгел, районнан мәчеткә йөрүче яшьләр дә килделәр. Алар арасында иң гүзәле, иң матуры булып, ак яулыгын бәйләгән Наҗия торса да, аның йөзендә кайгы, күзләреннән мөлдерәмә яшьләр тамдылар. Илһамның гәүдәсен җилкәләргә куеп, зиратка алып киттеләр. Зират капкасы алдына җеназа намазын укырга дип кую белән Зөфәр беренче сафка килеп тә басты. Аның белән бергә районнан килгән мәчеткә йөрүче дистәләгән егетләр килеп басуын күргәч, авыл яшьләре гаҗәпкә калды. Имам намазны башлар алдыннан яшьләргә борылып, "Үрнәк бу сезгә, яшьләр, гыйбрәтләнегез. Пәйгамбәрбез әгәр җеназа намазында Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылмаучы 40 кеше булса, алар бәндәнең җәннәткә кируенә бер сәбәп булырлар", дип әйтте. "Сезнең артыгыздан да шулай ук басарлармы?" дип сорады. Яшьләр башларын аска иеп, бер ни дә әйтә алмадылар. Яшь егетне җирләгәч, халык әкрен генә таралышты. Тик Зөфәр генә һаман да кулларын күккә күтәреп, Аллаһ Тәгаләдән үзенең иң якын дуслары өчен йылый-йылый дуга кылып калды. Илһамны да Мансур белән янәшәдә җирләделәр. Зөфәр өенә кайткач, үзен кая куярга да белмәде. Биек тау башына менеп, күкрәк киереп кычкырасы килде. Кич белән Фәридә янына да бармады. Башка вакытларда Зөфәрнең бераз гына соңга калып килүенә үпкә сүзләре белдерсә дә, бүген инде Фәридә Зөфәрне аңлады. Кичке намаз җитүгә Зөфәр Илһамның моңлы итеп әйткән азан тавышын юксынды. Тыңлады, ләкин юк. Бүген инде авылны яңгыратып әйткән азан тавышын бер кем дә ишетмәде. Зөфәрнең башына аракы белән әллә кайгымны басым микән дигән уйлар килсә дә, ул үзен кулга алды. Әше суның гына ярдәм итә алмаганлыгын егет бик яхшы аңлый иде. Кояш баю белән үзенең бүлмәсенә кирип ятса да, ул йоклый алмады. Күзен йому гына була, каршына Илһам белән Мансур килеп баса. Төне буе Зөфәр уйланып, быргаланып ятты. Хәтта колагына әллә кайдан, ерактан үзенең иң яраткан җырын җырлый-җырлый Мансур килгән кебек тоелды. Ул җырның сүзләренә башка вакытта игътибар бирмәсә дә, бүген ул сүзләр Зөфәрнең калыбын йыртып кирделәр. Әлеге җыр нәкъ аңа атап җырланган кебек тоелды. Ике яктан кычкыралар миңа. Яңгыратып ярлар арасын, сал шәйкала, йөзә, бата, калка, ләкин килми ярга барасы. Бүгенге төн Зөфәр өчен
башка төннәргә караганда бик узын ва ялыктыргыч булып тоелды. Төн буе йоклый алмыйча уйланып чыкты. Нишлим мин? Кая барыйм? Яшәвемнең кызыгы бетте. Тормышның асылы кайда? Киләчәктә нәрсә көтә мине? Ничек яшәргә? Бу дөньяда бер генә яшибез дип, кызыгын, рәхәтен татып яшәргәме? Әллә илһамның әйткән сүзләре хакка чыгармы? Яшисе алдамы? Тормыш кыскамы? Әллә гомернең тәмам булуы да ихтималмы? Дигән сораулар ва уйлар гел башыннан чыкмады. Таң әле беленми дә иде. Зөфәр бүлмәсеннән чыгып, салкын су белән юынды да, әкрен генә мәчеткә таба китте. Барган вакытта кичкенә чагыннан башлап бүгенге көнгә хәтле үткән тормышына әйләнеп кайтты. Дуслары белән уйнап үткән бала чагын, яшьлеген күз алдыннан кичереп, мәчеткә килеп җитүен сизми дә калды. Авыл картлары намазга дип җыелышканнар иде инде. Зөфәрнең әкрен генә ишектән кируен күргәч, алар берни дә эндәшмәделәр. Тик Фатих бабай гына янына килде дә, җилкәсенә кулын куеп, сабыр бул, улым. Аллаһ Тәгалә түземлек бирсен. Кирип, утырып тор шунда, диде. وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك. Бүген инде илһамның моңлы азан тавышы түгел, бабайның тамак төбеннән карлыгып чыккан тавышы яңгырады. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ашһаду ан ла илаха. Бабайның каты тавышы илһамныкыннан аерылып торса да, Зөфәрнең күңелендә илһамның моңлы азаны яңгырый иде. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Зөфәр әкрен генә башын аска иде. Куллары белән кулакларын томалап, кабат уйга, кабат хатирәләргә чумды. Яшисе алда. Тормыш кыска. Гомерем тәмам. أريد أحس بالدنيا، أريد أعيش له لحظة بلا هم وثلاسيميا، أبي تتحقق أحلامي وعمري هناك قدامي، وأشوف الورد بأيامي، أمل في عيني يتريا، أمل في عيني يتريا. أريد أفرح، أريد أحيا، أريد أفرح، أريد أحيا، أريد أحس بالدنيا.